Хайырлерде Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Без турыдан-туры эфирдә эшлибез бүгенге чыгарылышта. Ковидтан вакцина коткара, Алабугада кабат прививка ясатырга теләүчеләр арткан. Яңа иске акчалар тиздән Россиядә яңартылган 100 сумлык купюра барлыкка килә. Казанда җәмәгать транспортында йөрү бәяләре артырма. Пассажирлар автотранспорты предприятиеләре яңа тәкъдимнәр белән чыкты. Бүген Россиядә студентлар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика студентларына котлау юллады. Үзенең мөрәҗәгатендә ул студентлар бәйрәме укучы яшьләрнең бердәмлеге, татулыгы, туганлыгы билгесе буларак кабул ителүен ассызыклады. Бүгенге көндә Татарстанның югары уку йортларында 140 меңнән артык егет һәм кыз белем ала. Татарстан хәзерге көндә мәгариф һәм һөнәри осталыкка ия булган хезмәткәрләр әзерләү өлкәсендә кайбер төп юнәлешләр буенча алдынгылар сафында. Безнең студентлар һәм яшь белгечләр мәртәбәле ил күләм, шулай ук халыкара конкурсларда, олимпиадларда зур җиңүләр яулый. Республика югары уку оешмаларының бер юлы бишесе узган елда приоритет 2030 программасына кертелде. 2021 елда Россиядә иң яхшы студент дип танылган егетнең Татарстанда укуы белән дә горурланабыз диелә президентның котлау хатында. Республикада узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау дәвам итә. Цифрлы трансформация, экология һәм табигый байлыклар министрлыгының йомгаклау коллегиясе. Көнүзәк темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинага бирәм. Узган атнаның төп вакыйгасы Татарстанның беренче президенты, республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевның 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтү булды. Аны ил җитәкчеләре, халыкара сәясәтчеләр, шулай ук меңләгән гади кешеләр котлады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең котлавында булай дип билгеләп үтте. Сезнең уңышның нигезе сәяси ихтыяр, җитәкче таланты, фикердәшләр командасын бер тирәгә туплау. Шунысы куанычлы, сез республиканың иҗтимагый сәяси тормышында актив катнашуыгызны дәвам итәсез. Шул ук вакытта ачык һәм ярдәмчел кеше булып каласыз. Татарстанның беренче президенты юбилей алдыннан Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Минтимер Шәймиев белән эшләгән елларын искә төшерде, түгәрәк дата белән котлады. Татарстан җире шундый. Аның ул вакытта үзгәртеп кору вакытында килгән президентта да шундый булды. Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Әле бүген дә ул һаман эштә. Менә әйтик, татар телен полилингваль мәктәпләрне төзү буенча бүгенге президент Рустам Нургали улы Миңнеханов белән бик тату аңлашып, бик рәхмәт аңарга менә бу бурычларны бергәләп эшләгәч, алар дөньяга ашалар. Минтимер Шәрип, исәнлек, саулык сезгә, сәламәтлек, аның 85-е дә үтәр. 90-ы да җитәр, 100-е дә җитсен, бергәләп, менә шулай сезнең җыелган акыл фикерләрегезне бергәләп киңәшләшеп эшләгәндә республиканың уңышлары алда күзгә күренеп тора. Туган көнегез белән. Бу безнең тарихыбыз, бу чыннан да республикабызның әйтелгән соңгы еллардагы зур казанышы. Минтимер Шәрип турында күп әйберләр сөйләп була. Аның турында әгәр дә инде объективны сөйләү өчен мин әйтер идем, аның кебек мудрый буларак кирәк, аның кебек акыллы буларак кирәк. Чыннан да без Минтимер Шәрип өчен күп кенә эшләгән эшләрен, күп кенә кылган гамәлләрен аны әйтеп бетерә алмыйбыз. Бу әйтер идем, киләчәктә әле тарихта ниндидер форматларда яктырылыр. Менә мин инде рәхмәт әйтәсем килә менә шушы фотобустып кыныштырган кешеләргә. Бер сүзсез киләчәктә дә безгә менә бигрәк тә киләсе буынга бүгенге эшләгән эшләребезне, бүгенге кылган гамәлләребезне җиткезергә кирәк була. Инде бу безнең сезнең белән барыбызның да уртак эше.
Республикада узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау дәвам итә. Цифрлы трансформация, елга күл ярларын ныгыту, полигоннарны рекультивациялауны тәмамлау. Шушы һәм башка көнүзәк темалар экология һәм табигый байлыклар министрлыгының йомгаклау коллегиясендә яңгырады. Анда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да катнашты. Узган елны Балтач майсет комбинаты табигатька зур зыян салган, предприятие чистартылмаган суны җирле елгага агызган. Экологлар фикеренчә, килгән зыян 6 миллион сумнан да ким түгел. Хәзер эш Татарстан буенча тикшерү комитетында карала. Экология министрлыгы коллегиясендә шушы һәм башка закон бозу очраклары турында сүз барды. Халыкны сыйфатлы эчә торган су белән тәэмин итү элеккечә үк якын арадагы төп бурычларның берсе. Өстәвенә республиканың төче җир асты суларының шактый запаслары бар. Проделана огромная работа по сокращению доли загрязненных сточных вод, отводимых в нашу главную водную артерию, улучшению качества воды, в том числе и питьевой, и в целом экологии русла на территории республики. Надо думать о вопросах экологии, жизнесбережения работников и людей. И я думаю, мы посвятим эту работу 22-го наступившего года этим задачам. Фәрит Мөхәммәтшин министрлык алдына бурычлар куйды. Экологик законнарның үтәлешенә айрым игътибар бирергә кушты. Күзәтчелек органнары белән берлектә барлык закон бозуларга да вакытында чик куелырга тиеш. Есть направления, куда мы должны более внимания уделить, как вот Фарид Харилович нам поручил, и по качеству атмосферного воздуха, это и по водным объектам, ну и, конечно же, недропользование, то есть на чем у нас сегодня заниматься, ну и, конечно, есть злостные нарушители, которые, как уже было сказано, сегодня возбуждено 22 уголовных дела. Это и незаконная добыча общераспространенных полезных ископаемых, это незаконное размещение отходов, это промышленные отходы. Татарстан экология ил-күләм проектында актив катнаша. Экология министры Александр Шадриков сүзләренә караганда, әйләнә-тирә мохитне саклауда Чиста ил федераль проекты Иделне чистарту һәм урманнарны сауыктыруга сизелерлек ярдәм иткән. Быел Самосырова полигоны рекультивациялауны төгәлләргә, Кама тамагындагы ярларны ныгытырга, суднолар керү өчен Болгар янында култыкны тирәнәйтергә кирәк булачак. Быел экологик тармакны цифрлы трансформациялау төбәкнең экологик куркынычсызлыгын тәэмин итәчәк дип ассызыклады министр. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Татарстанда пандемия тарихында COVID-19 йоктыру саны буенча антирекорд теркәлгән. Омикронның яңа штаммы да куркыныч тудыра. Исегезгә төшерәбез, узган атнада беренче очраклар теркәлде. Өлкән яшьтәгеләр, кичкенә балалар да куркыныч зонасында. Вакцинация ясату мөһим. Яшүсмерләр өчен препаратның беренче партиясе республикага кайтарылды. Спутник М 12 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар өчен туры килә. Толырак киләсе репортажда. Менә ул яшүсмерләр вакцинасының беренче партиясы. Ылларныкыннан айырмалы буларак савытлары төсле итеп ясалган. Калганы барысы да ылларныкы кебек. Ике компонентлы катырылган, саклау шарты 18 градус салкынлыктан югары булмаска тиеш. Сәламәтлек саклау министрлыгыннан алдык разнарядка дип әйтәбез инде. Шуның буенча иртәгә Казан шәһәренә һәм Казанга якын урнашкан районнарга җибәрәчәкбез. И Шәршәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне бөтен республикага таралабыз. Бу вакциналарны районнарга тапшыру өчен безнең предприятие сумкалар сатып алды. Сумкалар, суыткычлар, ул сумкаларда, суыткычларда температура шундый була. Аны тикшерү өчен термоиндикаторлар бар. Ул термоиндикаторлар эшли -20 һәм түбән температураны күрсәтә. Холодовая цепь дип атала инде ул санитарный правила. Шуның буенча эшлибез. Гам-ковид-вак-М Россиядә ноябрь ахырында теркәлгән иде. Вакцина 12 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар өчен каралган. Спутник М, Спутник Ви белән охшашлы рәвештә барлыкка килгән, ләкин вирусы кисәкчекләрнең азрак булуы белән аерыла. Хәзер вакцинаны төбәкләр буенча бүләләр. Татарстан бүгенге көндә 2880 доза алган. Тиздән бу суыткычның киштәләре бушаячак. Сишәмбе көнне вакцинаны Казан буйлап тараталар. Ә инде пәнҗешәмбегә Спутник М республиканың һәр поликлиникасында булачак. Спутник М ирекле рәвештә ясала. Республика мәктәпләрендә хәзер ата-аналарның ризалыгына яки прививкалардан баш тартуына имзалар җыялар. Медотвод буларак хроник авыруларның кискенләшүе аллергия реакциялары булып тора. Поликлиникаларда яшүсмерләрнең иммунизациясын вакциналар алганнан соң башларга планлаштыралар. Эльвира Файзуллина, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итеп. Алабугада ковидтан кабат прививка сатырга теләүчеләр арткан. Толырак киләсе язмада.
Безнең сәламәтлегебез үзебезнең кулларда дип саный 65 яшьлек пенсионер Светлана Колпакова. Ул ковидтан кабат прививка ясатырга килгән. Кан басымы тиешле нормада. Гипертония булуга карамастан вакцина ясарга кирәк дип саный. 40 ел мәгариф өлкәсендә эшләгән Светлана Алексеевна йогыштан саклануны кулай күрә. Я наблюдала массовые заболевания. Үз вакытында кызамык, сары, башка йогышлы авыруларны кичердек. Ковидтан да прививка ясатырга кирәк. Бу йогышта вакыт узгач артта калыр дип саныйм. Алабугада ковидтан вакцинация дәвам итә. Хәзергә 45462 кеше прививка ясаткан. Бу планның 85%. Результаты исследований показали, что спутник Ви Татарстанда микрон белән чирләүчеләр бар инде. Вакцина ясатырга кирәк. Йогыштан саклану өчен иммунитетны ныгыту мөһим. Ә прививка ясату өчен мөмкинлекләр бар. Здоровым надо быть. Ревакцинация ясатам. Икенче тапкыр 21 көннән соң. Бөтен халык сәламәт булсын, куркырга кирәкми. Вирус һава аша йыга. Чирле кеше белән янәшәдә булганда инфекция эләктерү куркынычы зур. Вирус таралуга ютәл, йөткерү, йыгыш белән зарарланган кешенең сулышы да йогынты ясый. Шуңа күрә куркынычсызлык чараларын үтәргә кирәк. Алар арасында иң нәтиҗәлесе вакцинация. важно поддерживать свой организм. Организмны сакларга, дөрес итеп тукланырга кирәк. Стресстан саклану, тиешенчә йоклау, тынычлыкны саклау да мөһим. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Казанда җәмәгать транспортында йөрү бәяләрен 5 сумга күтәрергә тәкъдим итәләр. Бу хакта пассажирлар автотранспорты предприятиеләре ассоциациясе җитәкчесе Сергей Темляков белдерде. Әлеге тәкъдим белән шәһәр мэриясенә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Бәяләр күтәрүнең сәбәбе пассажирлар йөртүчеләр QR-кодлар кертелгәч, транспортчыларның чыгымнарына компенсация түләнмәүгә бәйле. Шулай ук соңгы вакытта ягулык һәм запас частьләргә дә бәяләрнең артуы күзәтелә. Автотранспортчылар ташламалардан файдаланучы гражданнар өчен дәүләттән 20 сум урынына 27 сум компенсация бирүне, транспорт һәм банк карталары буенча түләүләрне дә арттыруны урынлы дип саный. Казан шәһәренең транспорт комитеты тарифларны билгеләү өчен материалларны тарифлар буенча республиканың дәүләт комитетына тапшырган. 7 тиен бурыч өчен пенсионерга 5000 сумлык пособиене түләмәгәннәр. Әҗәт мохтаҗ өлкән кешегә субсидия түләнмәүгә сәбәп булган. Пенсионер ана октябрьдә рәсмиләштергән, шушы көннәрдә пособие бирелмәвен белгәч, бик гаҗәпләнгән. Из-за 7 копеек вы меня лишили. Сейчас, значит, по новой оплатите и по новой оформите субсидии. Таисия Лисина соңгы 2 елда дәүләттән финанс ярдәм алган, әмма соңгы берничә айда түләми башлаганнар. Югыйсә октябрь аенда пенсионер тиешле документларны социаль яклау бүлегенә тапшырган. В этот раз я сдала документы. Мин документларны тапшырдым, алдан бурыч турында бернинди хәбәрдә килмәде. Ни өчен пособие түләмәделәр дип абонент бүлегенә баргач, бурыч булуын белеп шаккаттым. Алдан ук кисәтү кәгазе килергә тиеш иде бит. Пенсионер июнь аенда газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү өчен квитанция алган. Төп сумманы түләгән, 7 тиен бурычы калган. Шул тиеннәр пособие түләмәскә сәбәп булганда инде. Если бы я не получил субсидии, я бы не знал, что я должник. Таисия Лисинаны ни өчен бурыч турында алдан хәбәр җиткермәүләре борчый. Шәһәр газ идарәсе техник хезмәт күрсәткән өчен елга бер тапкыр түләү квитанцияләрен җибәрә. Пенсионерны социаль яклау бүлегенең дәшмәвенә аптырашта калдырган. Социаль яклау бүлегендә андый мөрәҗәгатьләр аз түгел. Пенсионерлар еш кына берничә тиен бурыч сәбәпле субсидиясез кала. Мондый бюрократик критерийләргә кайчан чик куелар? С января 2022 года субсидии по малообеспеченности 2022 елның январеннан торак коммуналь хезмәтләр өчен аз тәэмин ителгәнлек буенча субсидиялар, торак коммуналь хезмәтләр өчен ташламалар билгеләгәндә, бурычлар башкача исәпләнә. Бурыч 3 ел элек барлыкка килмәгән очракта түләүләрне билгеләүдән баш тарту өчен нигез була алмый. Социаль яклау бүлегендә нинди дә булса сәбәпләр белән субсидиядан баш тарту турында тиешле кешеләргә хәбәр җиткерелә дип аңлаттылар. Тик бу очракта Таисия Лисинага ни өчен хәбәр килеп ирешмәве аңлашылмый. Ничек кенә булмасын, түләнмәгән субсидияләрне кире кайтармыйлар инде. Таисия Лисина бу хәл белән килешми. Хәзер ул прокуратурага мөрәҗәгать итәргә җыена. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Кашаев, Булат Әбделманов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Әлмәттә, Түбән Кама һәм Чаллыда 250-шәр урынга исәпләнгән хайваннар приютлары төзелә. Республика ветеринарларына планнары шундый. Җир кишәрлекләре инде билгеләнгән, сметалар һәм проект әзерләнә. Приютларны киләчәктә 400 урынга кадәр арттыру мөмкинлеге булыр дип көтелә. Беренче приют Чаллыда төзелә. Мондый приютларның барлыкка килүе хайваннарга җаваплы караш турындагы яңа закон нигезендә башкарыла торган эшләрнең берсе.
Шаллы шәһәренең быз сарайы ябылды. Спорт учреждениесендә кичекмәстән янгын куркынычсызлыгы проблемаларын хәл итәргә кирәк. Хәзер хоккейчылар күнегүләрне кайда үткәрә, хәбәрчебез ачыклады. Быз сарайында булачак үзгәрешләр турында атна башында билгеле булды. Шәһәр мэры спорт комплексын төзекләндерергә кушты. Бу максатларга шәһәр бюджетыннан 72 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Элегрәк бинада янгын сүндерү һәм төтен җиһазлары системалары белән бәйле проблема турында хәбәр ителгән иде. Я считаю, что безопасность и зрителей, и спортсменов прежде всего. На этом мы никогда не экономили. Тамашачылар һәм спортчыларның иминлеге беренче планда булырга тиеш. Кешеләр сәламәтлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Төзекләндерү янгыннан саклану җиһазларын киләү өчен 72 миллион сумлык смета әзерләнде. Быз сараена заманча янгын сүндерү, җылыту системалары кирәк булачак. Быз сарайында профессионал спортчылар гына түгел, яшь хоккейчылар һәм фигуралы шуучылар да шөгыльләнә. Быз сарайында тәрбияләнүчеләргә якын арада спорт комплексының ябылуы турында хәбәр ителде. Отопительных систем нас предупредили за несколько дней. Оповестили, что будут меняться отопительные системы. Шаллы хоккей клубыннан хәбәр итүләренчә, команданың тренировкалары урыны турында карар әлегә кабул ителмәгән. Ярышларга килгәндә исә аларга әле вакыт бар. Шул ук вакытта клуб тарафыннан запас вариантларда карала. Әйтик, Түбән Камадагы быз аренасы, яшь спортчылар шәһәрнең башка мәктәпләрендә шөгыльләнер. Тренировкалар КамАЗ быз сараенда һәм Зяб поселогындагы спорт комплекста узар дип көтелә. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Яңа иске акчалар Россиядә яңартылган 100 сумлык купюра барлыкка килә. Якын арада Үзәк банк аның ничек булачагын тәкъдим итәргә җыена. Мондый үзгәрешләр купюраны матуррак итү теләгенә генә бәйле түгел. Банкнотлар сыйфат ягыннан яхшырак булып, озаграк әйләнештә йөрергә тиеш. Тиздән меңлек һәм 5000лек купюралар да алышына. Беренче 100 сумлык әйләнешкә быел ук кертелә. Башта аны кредит оешмаларына бирәләр. Банклар яңа купюраларга барлык җиһазларны, исәпләү машиналарын да көйләп бетерергә тиеш. Россиядә туристик кэшбэк программасының яңа этабы башланды. Сәфәр бәясен 20%-ка кадәр кире кайтарып була. Сәяхәткә 30 апрельгә кадәр барырга мөмкин. Кэшбэкның максималь суммасы 20 000 сум тәшкил итә. Туристик кэшбэк программасын авыр эпидемиологик вазгыять чорында туристларга һәм бизнеска ярдәм итү өчен 2020 елда башлап җибәрделәр. Аның шартлары буенча туристик сәфәр һәм кунакханәдә 2 төн дәвамында яшәү өчен мир түләү системасы картасы белән түләргә кирәк. Бер карта белән турларны шикләнмәгән күләмдә түләргә мөмкин. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Якташлар мирасын барлылар. Буа районының Быйырган авылында Чуаш әдәбиятына нигез салган Иван Юркин музее бой. Бүген Россия студентлары көне Казанда ел студенты 2021 конкурсы җиңүчеләре игълан ителә. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Буа районының Быйырган авылында Чуаш әдәбиятына нигез салган Иван Николаевич Юркин музейында халык мәдәнияте белән танышырга мөмкин. Танылган авылдашларының мирасын ничек саклыйлар? Толырак алдагы язмада. 120 еллык тарихы булган кирпеч йорт Быйырган авыл үзәгендә урнашкан. Биредә Чуаш язучысы Иван Юркин эшләгән. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында ул Чуаш мәдәнияте тарихын яңадан торгызуда катнашкан. Он часто приезжал сюда. Ул бирегә еш килә, шушы йортта эшләргә ярата. Аның махсус үз бүлмәсе була. Иван Юркинны Чуаш әдәбиятының атасы дип атыйлар. Элеккегә Чуаш язуын югалтканнан соң ул туган телендә нәфис әсәрләр иҗат итә башлаган беренче кеше була. Моннан тыш Юркин халыкның гырыф-гадәтләрен, телен өйрәнә, аны этнографик эшләре турында язучының туганнары белә. В интернете увидели фотографии знакомые. Алар интернетта бабаларының фоторәсемнәрен табалар. Без дә үткәрелә торган чараларның фоторәсемнәрен күрдек. Соңыннан алар бирегә килеп, безнең мәктәптә фәнни конференциядә дә катнаштылар. Бүген дә Элемтәдә торалар.
Юркин үзенең туган ягында милли биюләр, туй, йола җырларын, әкиятләр, табышмакларны җыя. Үз хезмәтләрен китап итеп тә бастыра. Хәзер алар Чуаш дәүләт архивында саклана. Язучы һәм аның иҗаты турындагы истәлекне барлык авыл халкы да хөрмәтли. Здесь мы проводим литературные вечера. Без язучы истәлегенә багышлап әдәби кичәләр үткәрәбез. Юркин укуларын оештырабыз, шигърият көннәрен уздырабыз. Иван Юркин 1943 елда вафат була. Аны Сембер шәһәрендә җирлиләр. Аның йорты музей һәм авылның мәдәни тормышы үзәгенә әйләнә. Фанис Мөхәммәтов, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Бүген Россия студентлары көне. Яшьлекнең иң матур, иң кызык вакытын студентлар ничек үткәрә? Аларны ниләр борчый, иҗатның кайсы төрләре белән маугалар? Иҗтимагый сәяси тормышта ничек катнашалар? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында Республика студентлар лигасы президенты Руфат Кыямов шулар турында сөйләде. Студентларның яшәеше, проблемалары турында тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Руфат, хәерле иртә. Татарстанда күпме студент исәпләнә, бүген бәйрәм ничегрәк узар? Татарстанда чыннан да күп студентлар укый, ул да булса 200-дән артык студентлар очный, заочный формада укыйлар. Һәм дә инде 18 меңнән артык безнең Татарстанда чит илдән килгән студентлар укыйлар. Бүген инде чыннан да студентлар көне һәм дә инде барыгызны да котлыйм. Бүген безнең башкалабызда ел студенты премиясын без үткәрәбез һәм дә инде һәр вакыт традицион рәвештә без көтеп калабыз безнең президентыбызны Рустам Нургалиевич Миңнехановны һәм дә инде бүтән шәһәрләрдә безнең Альметьевста, Яршаллыда, Лениногорста, Нижнекамста, Алабугда да күп бәйгеләр үтәчәкләр. Ул да булса квест, ул да булса иҗади концерт, һәм дә инде Катокта бергә зур иҗади концерт булачак. Ковид студентлар тормышына ничек йогынты ясады? Күбесе безнең хәл офлайн форматта, шуннан да тик безнең теге вакцина булган студентлар өчен офлайн форматта безнең бәйгеләр үтә. Әмма дә ләкин вакцина булмаган студентлар өчен безнең онлайн һәм дә инде теге дистант бәйгеләр үтә. Ул да булса без күп лекция үткәрәбез. Һәм дә инде бу пандемия вакыты студентлар өчен шуннан да авыр булды. Бер финансик яктан, икенче уку яктан. Чөнки күп уку йортлар бер вакытта онлайн якка киттеләр. Һәм дә инде минем фикерем шулай тип булыр. Студентлар өчен уку ул һәр вакыт офлайн булырга тиеш. Иҗтимагый сәяси тормышта, иҗатта студентлар ни дәрәҗәдә актив? Бер дигәндә зур дәрәҗәдә һәр вакыт безнең студентлар актив. Ул да булса республика күләмендә инде һәм дә инде Россия күләмендә безнең бу елда 21 елда инде, хәле безнең 22 ел, но безнең күп бәйге бездә Россия ел студентыбыз безнең Татарстаннан студентыбыз. Һәм дә инде техникум ел студентыбыз Россия күләмендә безнең Татарстанның студентыбыз. Шуңа күрә безнең менә республика күләм үткәрә торган ел студентыбыз премиясы ул да инде һәр вакыт шундый безнең студентлар өчен зур баскыч була. Шуңа күрә бар студентларыбызны 2нче елга көтәчәкбез безнең премиябызда. Катнашыгыз. Руфат, студентлар лигасының якындагы планнарына да тукталсагыз иде. Киләсе безнең зур бәйге ул да булса студентлар язы, яз вакытында үтәчәк. Ул да булса уку йортлары өчен һәм дә инде шул безнең республика яз студентлар язында җиңгән студентлар белән без Россия күләменә студентлар язына барачакбыз. Сез яшьләр парламенты әгъзасы да бит әле. Аның эшчәнлеге нәрсәләрдән гыйбарәт? Күп, ул да булса ярты яшь парламентыбыз безнең ярты саны ул да булса студентлар.
Ул безнең Татарстан төбәкләребездә, шәһәрләребездә, шулай ук яшьләр парламентларында катнашалар безнең студентларыбыз. Ул да булса, төрле сорауларны шул дәүләт ягына күтәрәләр, һәм дә инде безгә якын законны без дә инде анализ ясыйбыз, һәм дә инде күрсәтәбез, менә бу законны ничек тагын да ныгытырга яшьләр өчен. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Республика Студентлар Лигасы президенты Руфат Кыямов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.